Baby. Leysen, Dine hem Emine. Bibi proyekti maxsus saf radyo için. Söyleşebiz, oynayız. Aşırışlar yasıyız. Selam dostlar. Bugün efirde Leysen hem Dine. Biz bugün mine maxsus tapşırı yazdırır için dengiz boyuna keldik. Bizning plajda mında yar boyunda Bir küp taşlar. Nindi taşlar kızım? Bir türlü kızıl taş da var, ak taş da var. Krem taş da var. Onlar zor mu kiçkine mi? Alar zulda kiçkine de var. Türlüleri var değil mi? Türlü. Ayda bugün tapşırığını biz taşlarga bağışlayız. Çünkü taşlar bir kızık aybirler. Men özümde kichkina vaqtda taşlar җыярга ярата идем. Безнең авылда Таш елга дигән кичкенә генә елга бар иде. Мен шул елганың төбеннән ташлар җыеп, моторларын сайлап, өйгә алып кайтып, бер тәлинкәгә куеп саклый идем. Алар хәзер дә бар, синең аларны күргәнең бар. Хәтерлисеңме? Авылда. Бер саутта шундый ташлар тора. Хәтерләмисеңме ни? Хәтерләмим. Ярар, мен сиңа кайткач тагын күрсәтермен, Алла буйрса. Синең ташлар җыйганың бармы? Бар, минем өйдә бер коробка бар. Анда Аллаһ тартма бар. Анда Аллаһдан да алып килгән ташлар бар. Кимердан да алып кайткан ташлар бар. Менә безнең яннан абыйлар да узып китте. Ялан аяк таш өстендә йөреп, таш өстендә ялан аяк йөрү ул бик файдалы, кызым, беләсеңме? Ул авырттыра. Авырттырмый. Безнең бит менә яр буенда гадәттә ташлар менә шундый шома, йомры ихтибар иткәнең бармы? Аларның берсе дә бу да шома инде. Аларның берсе дә очлы түгел менә. Пыяла күргәнең бармы синең? Әйе. Пыяла очлы була, ул аякны кисергә мөмкин. Тагын менә пластик та инде, агачның да төрлесе була. Диңгез суы белән юылып чыккан булса, хәтта агач кисәкләре дә шома була. Күргәнең бармы икән? Я. Мин ташлар белән булай итәргә яратам. Алардан хәтта көй чыгарып була, әйме? Алардан музыка инструменты итеп кулланырга мөмкин. Суда язаласыңмы? Әйдә, синең белән алайса сөйләшәбез. Ташлар белән нәрсә эшләп булуы турында. Әйдә, син үзеңнең вариантларыңны сөйлә әле. Аларны өйгә алып кайтып, берәр иде яраган җиргә чәчеп, аларда йөрергә ярый иде. Пляжга барып булмаса. Алар бик файдалы. Кешенең табан астында бик күп нокталар бар. Ул нокталар кешенең бөтен сәламәтлегенә тәэсир итә. Шуңа күрә син ташлар өстендә күбрәк йөргән саен, син сәламәтрәк буласың дигән сүз. Минем аларны буяган бар. Нинди буяулар белән ничек итеп буядың? Нәрсә ясадың син анда? Пастель белән буяган бар. Аларга салават күпере ясаган бар. Син беләсеңме? Хәтта рәссамнар ташларга акрил буяу белән картиналар төшерә. Зур ташларгамы? Зурларына да, кичкенәләренә дә, кичкенәләреннән менә мәсәлән, ябалак рәвеше китереп буярга мөмкин, песи рәвеше китереп, мин сиңа интернеттан табып фотоларын күрсәтермен дә. Шулай итеп, пингвин да үзебездә ясап карарбыз. Безнең инде акрил буяулар белән ясаган бар, ләкин әле андый хайваннар ясарга вакытыбыз җитмәде бугай. Тагын ташларны вазга тутырып куеп, аның матурлыгы өчен дә кулланырга мөмкин. Чәчәкләр куя торган ваза була бит. Таш тутырасың, су тутырасың, һәм шунда чәчәкләр куясың. Шулай ук менә өйдә интерьер өчен матурлык тора. Кешеләрдә ясалма ташлар бар. Алар миңа ошамый, чөнки шин ташлар аннан матуррак. Ясалма ташлар да була. Аларны төрле материаллардан, пластиктан һәм башкасыннан ясыйлар. Алар арзанрак тора. Мәсәлән, сатуда инде, әйме? Ләкин инде шин таш белән чагыштырырлык түгел, әлбәттә. Шин ташны ясалмадан ничек аерып булган аңа өйрәтимме сиңа? Менә тутып кара әле, бер ташны ал. Алдыңмы? Тутып кара. Ул нинди? Шома. Шома гына түгел, менә ул җылымы, суыкмы? Суык. Суык. Менә ташларны шунысы аерып тора, ул суык була. Пластиклар? Пластиклар
Суык булмый. Алар койнар. Ну, менә алар жылымса була. Жылырак була ташларга караганда. Һәм аны тавышы буенча да белеп була. Менә берсен-берсенә сугасың. Ну, таш тавышы. Тагын беләсеңме? Ташлар белән нәрсә эшлиләр? Синең ташларны кайда күргәнең бар? Кимердә, Аланиядә, пляжларда. Юк, пляжларда ярар, пляжларда бар. Кешеләр ул ташларны ничек кулланганын беләсеңме? Юк, белмим. Ну, мисал өчен, синең монча кергәндә ташларны берәр кая күргәнең бармы? Бар. Алар миштә. Мишкә таш тутыралар да. Су сибәләр. Су сибәләр, сипкәч, монча нишләп китә? Җылынып китә. Җылынып китә, эсселәнеп китә. Менә Эсселәнеп җылылыкны саклау өчен кулланалар икән, әйеме? Тагын беләсеңме, төзелештә ташларны кулланалар. Өйләрне төзер алдыннан җирне казыйлар бит. Менә аны инде теге малайлар күбрәк белә торгандыр. Шунда җирне казыгач, аска шулай таш тутыралар. Чөнки таш тутырмасаң, бина авырга мөмкин. Таш тутырмасаң астына. Дөрес. Ничек без пляжда аларга су салсак, алар эсселәнми, мончада салсак эсселәнә. Чөнки мончада алар миштә торалар. Мишкә без ут ягабыз. Шул ут ташларны жылыта. Ничек су сипкәч? Алай бит кирегәчә аның уты бетә. Су сипкәч, ташларга су сипкәч, ул парга әйләнә. Ташлар шуның кадәр кыза, хәттәки суны бер мизгелдә парга әйләндерә ала. Менә күз алдыңа китер, табаны. Таба кыздырабыз, әйме? Газ өстенә куеп, таба куйдык ди, кыздырдык ди, аны бик каты, әйме? Һәм аңа су сипсәк, су салабыз, су кайнатабыз ди, әйме? Су узак кайнаса, ул парга әйләнә дә бетә. Яисә чәйнектә дә парга әйләнә дә бетә. Кайнаган су. Менә бик каты кызган ташларга су тия дә, ул шул арада парга әйләнә дә очып китеп бара. Шул кызу пар безнең мончаны жылыта да инде. Пляжда да менә җәй көне, хәтерлисеңме, бик каты эссе булганда ташлар кайнар иде. Без атлап йөргәндә. Менә анда да алар су белән, таш өстендәге су бик тиз кибә иде. Һәм менә син белән инде сәер таш күрсәң, син аны ташка, икенче ташка сук, һәм менә аны тавыш булса, ул пластмас. Анда тавыш булса, Ташмы юкмы икәнен тикшереп карыйсың, әйме? Аннары беләсеңме, тагын була кыйммәтле ташлар. Кыйммәтле, мин аны бер кайчан да күргән юк, һәм мин аны уже 1 ел эзлим. Менә гади ташлар арасында аларны табу кыенрак, чөнки инде аларны күптән күренеп торганнарын кешеләр җыеп бетергәннәрдер. Хәзерге заманда менә ул кыйммәтле ташларны җир астыннан казып эзлиләр. Яисә су астыннан, яисә геологлар менә була махсус шундый һөнәр ияләре, таш белән шөгыльләнә торган кешеләр була. Алар, менә таш темасы бик кызык, төрле кристаллар була, төрле кыйммәтле ташлар, сирәк ташлар була. Без синең бит китабың бар әле ташлар турында. Хәтерлисеңме? Менә анда да нинди генә ташлар юк. Без синең белән Китаптан каравы ул бик кызык түгел. Шин ташларны карасаң, алар кызыграк. Әлбәттә. Шуңа күрә ташлар өчен хәтта музейларда оештыралар, барып карар өчен. Без барган идек билим музеена. Менә анда чыкканда кичкенә генә бер өстәлдә төрле ташлар иде, хәтерлисеңме? Анда бриллиант, шунда зур иде. Шунда ак бриллиант бар иде, хәтерлисеңме? Менә мен анысын хәтерләмим, әмма син бриллиант дип дөрес әйтәсең, ул иң кыйммәтле таш дөньяда, ялгышмасам. Дөньяда? Мин аны хәзер алам. Кайдалам. Тагын әле кыйммәтле дигәннән ташлардан бизәнгечләр ясыйлар. Минем әбинең бар кыйммәтле таш. Кыйммәтле нинди? Мин белмим, Янтар мәлле. Янтар. Сары төстә. Аннары шулай ук инҗи таш була. Инҗи таш, жемчуг була. Аны диңгез төбеннән, кабырчыклар эченнән эзләп табалар. Кабырчык ул нәрсә? Ракушка.
Ракушка. аны- Он менә монда иде. Әйе. Аны ачып алалар шунда жемчуг. Ішінен інжі таш шыға. Бу Менә инде Алманда- ташмы? Юк, бу гади таш. Менә шуның шикелле ак төстә була ул. Бәләкәй генә ялтырый торган. Аннан алкалар, муенсалар, төрле әйберләр ясарга мөмкин. Минем андый муенсахам алка юк. Андый кыйммәтле ташларны инде күбрәк олы кешеләр генә тагып йөриләр, чөнки балалар югалтырга мөмкин. Минем алка югалды. Менә синең дә бер алкаң югалды, шуның шикелле. Хәзер әйдә менә булай әйтәбез. Син ташлар турында булган сорауларыңны бир, мин аларга җавап бирергә тырышырмын. Чөнки син менә әле тапшыру яздырганчы бик күп кызыксынып, бик күп кызыклы сораулар биргән иде. Хәзер һәрберсендә исеңә төшереп кара һәм алар тыңлаучыларга да кызыклы булыр дип уйлыйм. Шуның җавабын да аннары бергәләп тыңларбыз. Әнием, ул ташлар кайдан чыга? Кызым, беләсеңме, ташлар бик күп. Табигатьтә аларның меңләгән төре бар. Һәм шулай ук аларның барлыкка килүе дә төрлечә. Мисал өчен, җир астында магмадан ясалырга мөмкиннәр. Яисә үсемлекләр, тузлар, яңгырлар бөтенсе бергә җыелып, ниндидер бер таш барлыкка китерергә мөмкин. Һәм хәттәки космостан да метеорит кисәкләре төшеп, җирдә таш булып ятырга мөмкин. Кыскасы, җир астында да ясала ала, вулканнан да барлыкка килә ала, космостан да төшә ала. Һәр ташны үзен аерым алып өйрәнергә кирәк. Ташлар ишендә алар катымы? Ташларның катылыгын 10 баллы шкала белән билгелиләр. Һәм шулар арасында иң йомшагы ул графит һәм тальк. Графит менә карандаш эчендә була. Шуның белән язалар. Күз алдына китерәсеңме? Һәм шулай ук аннан соң йомшак таш булып санала гипс. Гипстан ясалган төрле фигуралар була, сезнең аларны буяганыгыз да бар. Менә иң йомшаклары шул, калган ташлар инде алар бөтенсе дә катырак. Һәм димәк, ташларны ватсаң, алар барысы да каты була. Эшләре дә шундый каты була. Тишекле ташлар тоздан ясалганмы? Әйе, менә туздан ясалган ташлар да була. Шулай ук аның иң танылганы ул галит исемле таш. Менә ул зур ташларны ваклыйлар һәм аннан туз ясыйлар. Менә ашарга пешергәндә куллана торган тузның да кайберләре шул булырга мөмкин. Хәзер инде ул тузның башкалары да бар, Гималай тузы һәм башка төрле кем ниндине куллана, ә менә иң күп кулланыла торганы менә шул галит дигән таштан ясала икән. Ташларга ничә яшь? Менә бу бик кызык сорау, кызым. Ташларга 0 яшьтә булырга мөмкин икән һәм 4 миллиард яшьтә булырга мөмкин. Мәсәлән, кичә генә вулкан лавасыннан ясалган таш, ул инде 0 яшьлек була. Борынгы ташлар 1, 2, 3, 4 миллиард еллар элек барлыкка килгән булырга да мөмкин. Бүген инде без синең белән бик күп сорауларыбызга җавап таптык, әйеме, кызым Динә? Әйе. Әйдә бүгенгә саубуллашыйкмы? Юкмы ни? Безнең дусларыбызга бик күп сәламнәр җибәрәбез. Әгәр дә таш булмаса, алар кар өстендә дә әзрәк йөгереп керә алалар. Салкыннан йөгерү ул шулай ук файдалы һәм тәнне чыныктыра. Әйе. Син хәзер ташлардан пирамида ясап алырсың. Аннарысын яланаяк йөгереп килерсең һәм менә саубуллашу җырын уйна да. Киләсе очрашуга кадәр.